Assalamu alaikum dostlar. Indi yana әкиятләр иле тапшыруында тагы да очраштык. Бүген дә без сезгә бик матур әкият әзерләп куйдык. Шәмәхә тасмалы бер кыз турында. Бу кызның тасмасы гына шәмәхә түгел, һәр нәрсәсе шәмәхә. Кояш та шәмәхә, болытлар да шәмәхә, агачлар да, өйе дә шәмәхә. Шуңа күрә, дуслар, бу өлкәнең исеме дә Шәмәхә өлкә дип атала. Аннары бу кыз сәяхәткә чыгып китә. Анда ул бер матур күбәләкне күреп кала. Ә инде аннары, дуслар, ниләр булганын бергәләп карыйк. Кайдадыр еракта Шәмәхә төсле чәчәкләр белән тулы бер өлкә булган икән. Бу өлкәдә Шәмәхә тасмалы бер кыз яшәгән ди. Чынлыкта монда һәр нәрсә Шәмәхә төстә икән. Шуңа күрә аның исеме дә Шәмәхә өлкә дип аталган. Бер көнне Шәмәхә тасмалы кыз Шәмәхә аяк киемнәрен киеп урамда йөреп керергә чыккан. Берничә адым атлауга ук кинәт нәрсәдәндер урынында басып калган. Нәрсә дисезме? Кызгылт сары төстәге бер күбәләк. Күбәләкне күреп таң калган Шәмәхә тасмалы кыз. Күзен күбәләктән аера алмаган. Күбәләк очкан да очкан. Шәмәхә тасмалы кыз аны бик кызыксынып күзәткән. Күбәләк арыгач Шәмәхә чәчәкләргә кунып алган. Ашыккач күргән Шәмәхә җиләк-җимешләрнең тәмен татып караган. Аннары юлын дәвам иткән. Алдан күбәләк, артыннан Шәмәхә тасмалы кыз берникадәр бергәләп шулай барганнан соң бер юл буена килеп чыкканнар. Юл беткән урында Шәмәхә тасмалы кыз моңарчы һич күрмәгән башка бер өлкәне күреп алган. Бу өлкәдә һәр нәрсәнең төсе башка икән. Бу нинди төсләр? Минем өлкәмдә мондый төрле төсләр һич юк иде. Бу өлкәдә чияләр кызыл, армутлар сары, агачларның яфраклары яшел, кәүсәләре кахва төсендә. Урамда уйнаучы балаларның күлмәкләре, аяк киемнәре, тасмалары төрле төстә. Шул вакыт кыз яныннан шар сатучы юлчы үтеп барганын күрде. Шарчының шарлары да төрле төсле иде. Шәмәхә тасмалы кыз: "Минем өлкәмдә дә һәр нәрсә шулай төрле төстә булса иде", дип уйлана башлаган. "Минем өлкәмдәге кешеләргә моны ничек аңлатырга?" дип аптырап торганда, башына бер фикер килгән. Ул шар сатучы янына килеп, кесәсендәге Шәмәхә акчасын сузды. "Сатучы абый, шарларыңның барысын да алырга телим. Миңа барысын да сатмассың микән?" дип сораган. Сатучы моңарчы һич күрмәгән Шәмәхә акчаны алып, бераз гаҗәпсенде. "Яхшы, әмма игътибарлы бул. Шарлар сине очыртып алып китмәсеннәр." Шәмәхә тасмалы кыз шарларны алды. Кире китәргә теләгән иде. Шарлар белән бергә күккә күтәрелә башлады. Шарлар һаман югарыга менде дә менде. Шәмәхә тасмалы кыз әлеге хәленнән бик шат иде. Бөтен дөньяны өстән күзәтү чыннан да бик хозур иде. Шарлар белән бергә югарыга очканда Салават күперен күрде. Аның да төсләре төрле иде. Өлкәсендәге Шәмәхә төстәге күпереннән бу 1000 мәртәбә матуррак иде. Шәмәхә тасмалы кыз Салават күперенә карап уйга батты. "Салават күперенә әйтсәм, минем белән бергә өлкәмә килер микән?" Соңрак түзеп тора алмады. Салават күперенә эндәште. "Ни булыр? Син дә безнең белән бергә Шәмәхә өлкәгә килсәңче, анда да үзеңнең төсләреңне бирсәңче." Салават күпере: "Ярар, килермен" диде. "Ләкин эшем беткәч, үземнең өлкәмә кире китәрмен" диде. Шәмәхә тасмалы кыз бик шатланды. Алар юлны бергә дәвам иттеләр. Бергәләп Шәмәхә өлкәгә килделәр. Шәмәхә өлкә халкы Салават күпере белән шарларны күреп таң калды. "Ах, нинди гүзәл төсләр! Шәмәхәдән башка төсләр дә бар икән." Шәмәхә тасмалы кыз: "Ышаттыгызмы?"
диде. Әгәр ышатсагыз, Салават көпере белән шарлар өлкәбезгә үзләренең төсләрен бирә алырлар. Нәрсә әйтерсез? Телисезме? Барысы бер авыздан «Әйе!» дип шатланып кычкырдылар. Шулай итеп, Салават көпере һәм шарлар эшкә кереште. Шарлар кагылган һәр нәрсәгә үз төсләрен бирделәр. Эшне өйләрдән башладылар. Аларны төрле төсләргә буядылар. Соңрат, Шират күлмәкләргә күчте. Шарлар бу эшне дә бик матур итеп башкарды. Инде Шират Салават күперендә иде. Һәр кеше кызыксынып аңа карап торды. Кояшның яктысы Салават күперенә, ә Салават күперенең төсләре тирә-юньгә ялтыр-йылтыр төсләр сипте. Нурланып торган төсләр кайда төшсә, шул урын төс алды. Бу өлкәдә һәр нәрсә төсле төскә буялды. Шәмәхә өлкәсенең халкы бик шатланды. Алар Шәмәхә тасмалы кызны, Кояшны, Салават күперен һәм шарларны озаклап алкышладылар. Шәмәхә тасмалы кыз Кояшны, Салават күперен һәм шарларны алкышлагыз диде. Кояш, Салават күпере һәм шарлар. Моның сәбәпчесе без түгел, шушы матур төсләрне безгә бүләк итүче, бар итүче дә диде. Шәмәхә тасмалы кыз әкиятен күрдек һәм дә инде тыңладык. Шәмәхә тасмалы кыз сәяхәткә чыгып, бер кызгылт сары күбәләкне күреп гаҗәпкә кала. Аннары инде ул төрле төсләр белән уйнап, үзенең өлкәсенә алып кайта. Хәтта аның өлкәсе дә төрле төсләргә буяла. Дөньябызда бик күп матур байлыклар бар. Әмма инде дуслар аны безгә күрә белергә кирәк, һәм дә инде игътибарлы булырга кирәк. Ә инде тагы да матур әкиятләр белән тапшыруыбызның киләсе чыгарылышларында сезне көтеп калабыз.